Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Фикерләргә без мөрәҗәгать иттек, алар белән инде менә договор төзедек, алар менә шәһәрдән карны чыгару белән шөгыльләнәләр. Кар сугышы. Азнакай урамнарын кардан чистарту өчен тәүлегенә 8 берәмлек техника җәлеп ителгән. Нас объединяет глубокая благодарность защитникам Отечества всех поколений. Ватан сагында Нефтче мәдәният сараенда хәрбиләрне һәм волонтерларны хөрмәтләү тантанасы узды. Allah subhanahu wa ta'ala үзенең Коръәни Кәримдә өндәп әйтә: "Иқра, укы". Беренче ифтар Әлмәтнең үзәк мәчетендә студентлар өчен ифтар мәҗлесе узды. Аномаль яуган кар, көчле буран бу кышта җәмгыятебезнең инфраструктурасына күп зыян салды. Халык өчен каршылыклар тудырды. Аңа карамастан юл хезмәткәрләре, идарәче компанияләр иртә таңнан торып караңгы төшкәнче үз эшләрен тулы кешенә алып бара. Азнакай районында да юлларны, йорт араларын кардан чистарту эшләре дәвам итә. Шәһәр урамнарындагы вәзгыять белән безнең коллегаларыбыз танышты. Азнакай шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов сүзләренә караганда, шәһәрдә кардан арындыру хезмәте белән яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесе шөгыльләнә. Бүген кардан чистарту эшләренә 7-8 берәмлек техника җәлеп ителгән. Грейдер, амкадор, роторлы төягеч, МТЗ техникалары урамнарны чистарту өчен иртәнге сәгать 3-тән кичке караңгылык иңгәнчегә кадәр алып бара. Өстәмә көч җәлеп ителде инде бу эшмәкәрләргә без мөрәҗәгать иттек, алар белән инде менә договор төзедек, алар менә шәһәрдән карны чыгару белән шөгыльләнәләр. Техникалар бер туктаусыз безнең шәһәребездә, районыбызда эшләп торалар. 3000 кубометр безнең кар чыгарылды бүгенге көндә шәһәрдә. Җитәкчеләр белдергәнчә, күп катлы йортларның түбәләреннән кар төшерү, боз кую эшләре дә тукталып тормый. Бу юнәлештә идарәче компаниялар белән альпинистлар арасында килешү төзелгән. Иң беренче чиратта подъездларга, социаль учреждениеләргә, тукталышларга керү юллары кардан арындырыла. Мөрәҗәгать итәсе килә азнакайларга, менә шәһәрдән карны чыгарган вакытта машиналарны юл кырыйларында калдырмауларын сорыйбыз, чөнки инде без алдан белдерү бирәбез, сайтларга куябыз. Менә шулай итеп бергә көрәшкәндә генә инде менә шәһәребезне без инде бергә чистарта алабыз кардан. Синоптиклар хәбәр итүенчә, тагын берничә көннән кар ява башлаячак. Ләкин кар булмаган көннәрдә дә эш тукталып тормый. Ял көннәрендә дә кар чистарту хезмәте үз эшен җиренә җиткереп башкара дип белдерә җитәкчеләр. Илмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният сараенда ватанны саклаучылар көненә багышланган тантана узды. Анда хәрбиләр, волонтерлар һәм ватан сагында торучыларга ярдәм күрсәтүчеләрне хөрмәтләделәр. Чараны безнең төшерү төркемендә игътибарсыз калдырмады. Уважаемые, прошу обратить внимание, герой выходил на сцену без наград на груди. Сейчас у него на груди 4 награды. Даниил Аткамовның күкрәген 4 дәүләт бүләге бизи. Алгы сызыктагы батырлыклары өчен аңа батырлык ордены, махсус хәрби операциядә катнашучы, хәрби бердәмлекне ныгыткан өчен һәм Жуков медальләре тапшырыла. Современный защитник Отечества — человек, который готов в любую минуту. Бүгенге заман ватанны саклаучысы ул теләсә кайсы минутта ил мәнфәгатьләрен, кеше ватаны, үзенең гаиләсен яклауга басарга әзер кеше. Булар барысы да бик мөһим. Личности, того, кого он считает за свою семью, за свою малую родину, за свою большую родину. Это тоже все очень важно. Тантаналы өлештә илнең иминлеген ныгытуга зур өлеш керткән. Иҗтимагый эшчәнлектә һәм яклаучыларга ярдәм итүдә актив катнашкан әлмәтлеләргә дәүләт бүләкләре, мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Алар арасында Рөстәм Зарипов та бар. Үз гомерендә иратка берничә тапкыр кайнар ноктада булырга туры килә. Ул Косовода, Чечняда, Төньяк Кавказда булган һәм махсус хәрби операцияләрендә катнаша. Бүген ул аеруча әһәмиятле ябык объектта эшли. Пилотсыз ушу аппаратлары һөҗүмнәрен кире кага. Моннан тыш, сугышчыларга гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнә. Начиная с 97 года, вот как я призвался на срочную службу. Мине армия сафларына хезмәткә 1997 елда чакырдылар. Шул вакыттан бирле күп кайнар ноктада булдым һәм бүгенгә кадәр сугыш алып бару бик нык үзгәрде. Хезмәт һәм тулаем алганда туган якны саклау кешедән яңа күнекмәләр таләп итә. Заман белән бергә булырга кирәк. Быть в ногу со временем. Мастер по ремонту
Безнең бурыч төрле вакытта илебез көчле, суверен дәүләт булсын өчен көрәшкән кешеләр истәлеген саклау. Нас объединяет глубокая благодарность защитникам Отечества всех поколений. Подвиг ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла, участников локальных конфликтов и миротворческих миссий навсегда остается для нас главным нравственным ориентиром. Барлык катнашчылар өчен төп бүлек концерт программасы. Әлмәтнең коллективлары һәм солистлары үзләренең иҗатларын бүләк итте. Сәхнәдән өй һәм гаилә турында тирән лирик җырлар да, Россия гаскәренең рух көчен данлаучы патриотик композицияләр дә яңгырады. Алсын Нуриева, Алия Маратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үсіп келуші буын үшін тұрмыш дәріслер дә керек. Ата-бабалар тәжірибесін аңлаушылар үшін бұл зур хазине. Луч яшьләр клубында оештырылган очрашуда шушы максатны күз алдында тота. Буыннар йомгагы каһарманнар вакыты исемле очрашу микрорайондагы балалар, яшүсмерләргә хәрби-патриотик тәрбия бирүне максат итә. Кунакларның һәрбере өчен ватан һәм бурыч сүзләре гомерләренең асылын ачып бирә торган төшенчәләр. Кто такой патриот? Патриот – это человек, который любит свою родину. Тыл хезмәтчәне Василий Корсаков Бөек Ватан сугышы елларындагы хезмәт батырлыклары һәм сугыштан соңгы чорда илебезне торгызу турындагы истәлекләре белән уртаклашты. Аларның хезмәтләре бәрабәренә бүген без төзек илдә яшибез. Бүген ватан сакчылары булган Глеб Меркулов һәм Артем Вунюков яшүсмерләргә өлге булырдай шәхесләр. Аларның яшь булуларына карамастан инде шактый хәрби тәҗрибәләре бар. Егетләрнең заманча эш көннәре һәм дистанцион идарә итү системалары куллану турындагы яңалыкларын бигрәк тә егетләр йотлыгып тыңлады. Очрашудагы үсмерләр кунакларга сорауларын бирде, җаваплар алды. Биредә үк эзләү отрядлары күргәзмәсе, интерактив мәйданчыклар эшләде. Берәүләр ватан сакчыларына файдалы бүләкләр, туган як сәламе булган күчтәнешләр әзерләгән арада, икенчеләре бәйрәм уңаеннан хатлар язды. Очрашу тарихи хәтерне саклауга һәм буыннар арасындагы элемтәне ныгытуга юнәлдерелгән ди оештыручылар. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы Актүбә бистәсендә гомуми белем бирү учреждениеләре директорларының уку эшләре буенча орынбасарлары катнашында уңыш формуласы дигән муниципаль семинар узды. Анда педагоглар җәмгыять белеме, геометрия, рус теле, әдәби уку буенча ачык дәресләре күрсәтте. Семинарда катнашучылар дәресләргә әзерлекнең югары дәрәҗәсен, ачык структурасын һәм укучыларның актив катнашуын ассызыклады. Чара бистәнең беренче урта гомуми белем бирү мәктәбе базасында үтте. Мәктәп фойесында Россия халыклары бердәмлеге елына һәм Азнакай муниципаль районына 95 ел тулуга багышланган күргәзмәләр оештырылган иде. Биредә экспозицияләр патриотик тәрбия бирүнең һәм мәдәни традицияләрне саклап калуның мөһимлеген аңлата. Семинар үзе һөнәри хезмәттәшлек, ачык диалог һәм тәҗрибә уртаклашу атмосферасында узды. Анда район мәктәпләре директорларының урынбасарлары, беренче мәктәп администрациясе һәм педагогик коллективы катнашты. Кунакларга сәламләү сүзе белән мәктәп директоры Лариса Бәзгетдинова мөрәҗәгать итеп, һөнәри хезмәттәшлек, нәтиҗәле тәҗрибә уртаклашу һәм заманча белем бирү технологияларын кертү мөһимлеген билгеләп үтте. Педагоглар заманча укыту методларын, актив эш формаларын, цифрлы ресурсларны куллануны күрсәтте. Семинарның практик өлеше төркемнәрдә эш форматында оештырылды. Шулай ук робот техникасы, компьютер уеннары эшләү, укучыларның проект эшчәнлеге буенча сыйныфтан тыш эш тәҗрибәләре тәкъдим ителде. Семинар ахырында мәктәпнең актлар залында йомгаклау ясалды. Ачык дәресләр һәм мастер-класслар вакытында укытуның заманча ысулларын, эшнең актив формаларын, цифрлы ресурсларны куллануны һәм функциональ грамоталылык формалаштыру алымнарын күрдек. Семинар һөнәри оралашу, район мәгариф учреждениялары арасында идеялар алмашу һәм хезмәттәшлекне ныгыту өчен нәтиҗәле майданчык булды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә ялкын мәктәп медиа фестивале командасы булып китте. Республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре визитның төп максаты киләчәктә без журналистларга алмаш әзерләү. Фестиваль һөнәрләр дөньясында ориентация белән ничек бәйле? Бу хакта алдагы минутларда. Барыбер иң мөһим эш сездә булсын. Масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре булу өчен киң күзаллау гына җитми. Заманча кораллардан файдалана белү дә зарур. Шуңа күрә гимназия кунаклары үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Очрашудагы балалар җирле делегатия командасы һәм татар теле һәм әдәбияты олимпиадалары җиңүчеләре. Бер сүз белән әйткәндә, киләчәктә журналистикага килә алырдай егет-кызлар.
Тел белән кызыксындыру, телгә тарту бит инде безнең төп максат, ләкин балаларны хәзер дәрес кысаларында гына тотып булмый. Тел белән аралашырга, үзебезнең туган телебездә тагын да ныграк аралашырга, киләчәктә инде үзләре дә шул мөхиткә чумсыннар өчен төрле кызыксындыру чаралары уйлап табасы килә бит инде. Татар телендә аралашуның популярлыгын тәэмин итү максатыннан да уку йортына нигез салынганнан бирле Уфук журналы чыгып килә. 2024 елдан ул форматын алыштырып уку йортының социаль челтәрләренә күчкән. Гимназия командасы да фестивальдә катнашырга җыена. Без дәресләр арасында төшерәбез һәм вакыт йетсә инде бер айга бер чыга. Миңа алып баручы эше бик ошый. Мин гел яңа кешеләр белән аралашам. Алар бик кызыклы. Гимназия командасы кунакларга аеруча шат. Тәҗрибә туплаудан тыш, укучылар апаларыннан яңалык белә. Бу Ялкын медиа мәктәп фестивалендә катнашу мөмкинлеге. Аны республиканың берничә эре учреждениесе гамәлгә куя. Араларында Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы, Яшьләр эшләре министрлыгы, Беренчеләр хәрәкәте һәм Ялкын яшүсмерләр журналы. Ялкын журналы гомер-гомергә яшь журналистларга, яшь талантларга бер канат бирүче бер мәйданчык булган һәм без шушы матур традицияны дәвам итәргә телибез. Һәм инде яшүсмерләр балалар кайдан иҗат итә башлар, ул да булса мәктәптән. Шуңа күрә без мәктәпләргә кирип, аларның инде медиа командаларын карарга булдык. Бар микән аларда медиа командалар, бар микән газеталар, исән микән алар, эшләр микән радиолар, телевидениелар. Һәм без шунда инандык, алар бар. Һәм без аларны тагын да үстереп, аларга зур бер юнәлеш бирергә телибез. Фестиваль 3 этапта узачак. Гариза бирү февральдән мартка кадәр сайлап алу һәм финал анысы апрельдә планлаштырылган. Бу өлештә катнашучыларны белем бирү треклары, иҗади сессияләр һәм проектларны яклау көтә. Әлеге вакытта гаризалар бик күп дип әйтә алмас идем. Шулай да менә кызыксынучылар саны күбрәк. Үземә язып сорыйлар, инде портфолио ничек тутырыр икән, бу ягын ничек карый икән, 10 бала булса ярыймы, 15 бала булса ярыймы дип, шуңа кызыксынучылар саны әлбәттә күбрәк. Миңа шәхсән чыгып кызыксынучылар ул татар мәктәпләре күбрәк, менә гаризалар санына килгәндә анда инде күбрәк әлегә рус мәктәпләре. Җиңүчеләр 2 төп номинациядә билгеләнәчәк. Бу рус һәм татар телләрендә мәктәп медиасы. Бүләктә саллы гран-при ияләре командалары белән үзебезнекеләр өчен тур бөтен Россия социаль туристик маршруты кысаларында сәфәргә чыгачак. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 19 февраль кичендә республикабызда беренче авыз ачулар үтте. Әлмәт шәһәренең Риза Фәхретдин исемендәге Үзәк мәчетендә шәһәребездә белем алучы студентлар өчен ифтар оештырылды. Чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Сүз Инҗи Хәсән Шинага. Студентлар ифтары шәһәребездә 2нче ел рәттән үтә. Чараны Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәрия фонды һәм Татарстан Республикасы студентлар лигасы белән берлектә оештырды. Ислам динендә гыйлем алуның әһәмияте зур булганлыктан, мөхтәсибәт вәкилләре Рамазан аеның беренче ифтарына шәһәребезнең төрле уку йортларында белем алучыларны кунакка чакырдылар. Аллаһ субханаһу ва тааля үзенең Коръәни Кәримдә индәп әйтә: "Иқра, укы". Шуңа күрә шәкертләр, студентлар безнең өчен бик якын кешеләр. Шуңа күрә алар өчен ифтарны уздырырга, башларга ниятләдек. Ифтарда 170 студент катнашты. Аларны тәбрикләр өчен Казаннан республикабызның студентлар лигасы вәкилләре дә килгән иде. Без бүген Казаннан Әлмәткә кайттык, студентларны Рамадан белән котларга һәм шундый ифтарлар дәвамлы булсын. Пусть каждый год проходит. Шара Коръән уку белән башланып китте. Аннан соң мәҗлестә катнашучыларга Билал хәзрәт Ибраһимов вәгазь сөйләде. Авыз ачу вакыты җиткәч, кунаклар мул табыннарда сыйландылар. Төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштерүче ифтарда шәһәребездә белем алучы яшьләр яңа дуслар белән дә таныштылар. Энҗи Хәсән Шина, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда Әлмәт баскетбол лигасының 14нче сезоны старт алды. Ярышларны Татнефть компаниясе оештыра. 5 ай дәвамында 300дән артык матч узачак. Шуларның беренчеләрен безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Әлмәт баскетбол лигасының төркем этабының 7нче туры 2014-2017 елгы яшь уенчылар катнашында уза. Динамик, эмоциональ уен, төпле караш һәм катгый дисциплина нәтиҗәсе. Мин хоккейда, бассейнда булдым. Һәм миңа баскетбол бик ошады. Баскетболга мин 4 ай йөрим.
Әлмәтнең Дивон командасы Йоршалыны 10-нчы спорт мәктәбенә каршы уйный. Берсенең дә белешәсе килми, чөнки икесе дә үз каршына бер максат куйган – җиңәргә. Мы играли со всеми, которые сейчас. Мы пока что лидируем на первое место. И вот, из всех команд, альметьевская команда, нормально, сильнейшая. Уенчыларга трибуналардан җан атып торалар, бу яшь чемпионнар өчен бигрәк тә мөһим. Балаларыбызны баскетболга бирдек, чөнки үзебез дә бәләкәйдән үк баскетбол белән шөгыльләнәбез. Безгә бу уен бик нык ошый, чөнки ул бик тиз. Күп очколар кертелә уенда и командный уен. Чөнки командада күп кеше, күп дуслар, развитие бар, общение да балалар белән. Ярыш нәтиҗәсендә Әлмәтлеләр кызганычка каршы Йоршаллы командасына оттырды, уен алга таба дәвам итәчәк. Рәдифә Нугманова, Светлана Антонова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.